Районда янгын очраклары теркәлеп тора. Кичә, ягъни 28 июнь көнне кичке сәгатьләрдә Түбән Ярки авылы янындагы элеккеге каты көнкүреш калдыклары полигонында янгын чыкты. Дүртөйле Мелеводстрой җәмгыяте хезмәт күрсәтә торган шуп контейнерларына ташларга ярамаганлыктан, көз һәм яз айларында халыкка бирегә бакча шупчарын, тиресен ташлау мөмкинлеге бирелде. Тик айрым категория гражданнарның ваемсызлыгы аркасында кичәге кебек янгын очраклары теркәлә. Биредә Илеш районы хакимияте җитәкчелеге астында янгын учагын рекультивацияләү һәм сүндерү буенча эшләр алып барыла. После получения сообщения нами были предприняты меры по тушению данного пожара. Были привлечены силы и средства Илишского звена БТП РЧС. Также были привлечены добровольные пожарные команды, было организовано круглосуточное дежурство. Только к утру удалось потушить открытый огонь. Сегодня утром было проведено внеочередное заседание КЧС, где были рассмотрены вопросы по ликвидации данного возгорания. И было принято решение по засыпке грунтом территории бывшего полигона силами районных организаций, которые в данное время данная работа проводится в полном объеме. Надеемся, что в течение 2 дней полностью обратно засыпем грунтом данную территорию. Пыскып яткан шупчарны сүндерү өчен Илеш юл ремонт төзелеш идарәсенең Дорожник җәмгыятенең шәхси эшкуар Михаил Тебенковның Аграил предприятиесенең техникалары эшкә җәлеп ителгән. Полигонга КАМАЗ автомашиналары тарафыннан балчык ташыла. Пыскып яткан шуп өсте балчык белән капланыла. Трактор тарафыннан эттерү эшләре башкарылып, янгын очрагы бетерелә. Хөрмәтле райондашлар, көннәрнең эссе торуы аеруча янгын куркынычлыгын тудыра. Шуңа күрә янгыннардан сак булыйк, дуслар. Айгөл Муллаянова, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.